Ассаламу алейкум. Кешене җирләгән вакытта, мәетне кабергә төшергәннән соң, җир белән күмер алдыннан озатырга килгән кешеләр кабергә 1, 2 яки 3 уч җир ыргыталар. Шушы дөресме? Әгәр дә без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышына игътибар итсәк, ул Усман ибн Мазгун дигән кешене җирләгәндә кабергә 3 уч җир ыргыткан дип китерелә. Һәм бу хадис Ад-Даракутни хадислар җыентыгында килә. Ләкин ул нык зәгыйфь хадис булып санала. Шуңа күрә дә ул хадис дәлил булып тора алмый. Шулай ук Имам Малик та әйтә: "Минем кешене җирләгән вакытта кабергә 2-3 уч җир ыргыту турында бөтенләй дә бер нәрсә дә ишеткәнем юк" ди. Ләкин әгәр дә шушы гамәлне кылган кешеләрне күрсәгез, аларны ачуланырга, сүгергә ярамый. Чөнки Али ибн Абу Талиб шушы гамәлне эшләгән. Һәм бу сахих рәвештә китерелә, кешене җирләгән вакытта ул кабергә 2 яки 3 уч җир ыргыткан дип. Ләкин бу гамәлне кылган вакытта безнең халыкта таралган шикелле ниндидер зикерләр, сүзләр, дугалар әйтелми. Мәсәлән, кеше бер уч ала да, без җирдән барлыкка килдек дип шул учны ыргыта. Икенче уч ала да, без җирдә яшибез дип кабергә ыргыта. Өченче учны ала да, без җиргә кайтарылачакбыз дип шулай ук кабергә ыргыта. Бу диндә килмәгән яңалык булып санала. Шуңа күрә дә нинди нәтиҗә эшлибез? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтендә бу гамәл китерелми, ләкин ниндидер кешенең шушындый гамәл кылганын күрсәгез, аны сүкмисез, шелтәләмисез, ләкин аңлатып китергә була. Бу гамәлнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтендә юк икәнен. Шуннан соң тагын бер сорау. Каберне казыганда ләхетнең балчыгын айырым икенче җиргә өяләр. Шул дөресме? Бу гамәлгә килгәндә, шулай ук бу гамәлнең ислам диненә кагылышы юк. Һәм мондый рәвештә эшләү ул дөрес булып бетми. Шуңа күрә дә каберне казыганда кабернең дә, ләхетнең дә балчыгы бер өемгә өелә.